Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Балык түгел, кармак бирү тормышта авыр хәлдә калган гаиләләр белән быел Татарстанда 700-дән артык социаль контракт төзелгән. Эшнең кызган чагы Апас районында язгы чәчү эшләре гадәттәгедән алданрак башланды. Дәвамлы игелек актанышлылар махсус хәрби операциядагы райондашларына 11-нче тапкыр гуманитар ярдәм узатты. Бүгеннән Татарстанда эсселек кими синоптиклар еллык температура режимы урнашачак дип фаразлый. Көндез көнчыгыш районнарда кыска вакытлы урыны белән көчле яңгырлар явачак. Кайбер районнарда яшен, боз, көчле җил. Төнлә урыны белән секундына 23 метрга кадәр җил булырга мөмкин. Көндез 20 градуска кадәр җылыта. Пәнҗешәмбе көнне кыска вакытлы яңгыр, көндез 19 градуска кадәр җылы. Апас районында язгы чәчү эшләре дәвам итә. Иң беренчеләрдән булып бу эшкә Шахабиев крестьян фермер хуҗалыгы кереште. Алар рапс чәчә. Быел район буенча язгы чәчү барлыгы 39544 гектар мәйданда башкарыла. Шахабиев крестьян фермер хуҗалыгының 200 гектарлык кыры бар. Тәҗрибәле механизатор Мәзгуд Фәйзуллин трактор ярдәмендә басуны рапс чәчәр өчен әзерләп бара. Ул 1977 елдан бирле техникада, хәзер лаеклы ялда. Шулай булса да хезмәт юлын дәвам итә. Җиләштә үзенә бер рәхәтлек инде. Идә япмышыз. Артын рапс чәчеп бара, фотога баралар. Без инде шушы эшләрне башкаргач, чәчер алдындагысы булды. Чәчкәннән соң тагын бер катка туклыйбыз. Моның сире шушыннан ул шундый культура мотор иттереп тишелер өчен, тиз тишелер өчен дә яхшы. 2 мәртәбә ашатабыз. Түбән Биябашы авылында яшәүче Рафил Мөхәммәтҗанов та яшьтән үк хезмәттә. Ул 1985 елда мәктәпне тәмамлап колхозда эшли башлый. Шахабиев крестьян фермер хуҗалыгында исә 6-нчы ел эшли. Чәчүлеген алып килеп торалар, салып торалар инде. Әйбәт, жаңа техника шисәрәхәт, җиңен. Аның бүген соңайлы, анда кнопка гына хәтер, ишаклар ниләр юк, ике тракторлар шикелле инде. Ул шундый культура иртә чәчәргә кирәк. Иртә чәчсәң инде урожайы була. Әлеге хуҗалыкның барлыгы 1854 гектар мәйданда җирләре бар. Ул заманча технологиялары, техникалары һәм тырыш хезмәткәрләре белән мактаулы. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Шулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Тормышта авыр хәлдә калган гаиләләргә махсус юл картасы булыша. Быел 700-дән артык гаилә социаль контракт төзегән. Контракт төзегәндә дәүләт ярдәм рәвешендә 350 мең сум акча түли. Бу социаль ярдәм күрсәтүдән аермалы буларак гражданнарга билгеле бурычлар да йөкли. Юрий Болотовның бизнесы пандемия чорында таркала. 4 баланы карарга кирәк. Узган ел хатыны Анастасия Болотова үз эшен ачу өчен контракт төзи. Дәүләттән 350 мең сумлык ярдәм ала. Лично мне было страшно, потому что... Башта куркып калдым. Бизнес белән бер кашында шөгыльләнгәнем булмады. Ярый әле иремнең берникадәр тәҗрибәсе бар иде. Эшне башлап җибәрергә ул нык булышты. Ирле хатынлы бизнес план әзерлиләр. Субсидия бирелгәч, җиһазлар, касса аппараты, штрих-код, яктырткыч җайланмаларын, күзәтү камерасын, стеллаж сатып алалар. Все развиваем. Без бер ел инде гел үсештә. Социаль контракт үзенчә бер алгарыш трамплины булды. Хуҗалык товарлары белән генә шөгыльләнергә планлаштырган булсак, өстәмә юнәлешләр дә барлыкка килде. Татарстанда социаль контракт 2011 елдан гамәлдә. Элегрәк авыр хәлдә калган гаиләләргә матди ярдәм күрсәтелсә, хәзер гаиләләрне аякка бастыру юнәлешендә эшлиләр. Контракт төзегәндә дәүләт 350 мең сум, шәхси хуҗалыкны алып баруга 200 мең сум бирә. Бизнесның торышы 1 ел контрольдә тотыла. Мы комиссионно выезжаем. Без урынга барып, тикшерү актын төзибез, җиһазлар эшнең ничек алып барылуы тикшерелә. Узган ел Татарстанда 5 меңнән артык социаль
контракты түзілген. Олардың 60% үз максатларын үшін ашырған. Быел эшмәкәрлек нигезләрен белүчеләр белән генә контракт төзелә. Прежде чем заняться каким-то бизнесом, человек должен... Бизнеска керешкәнче, кешеләр бухгалтерлык хисабын белергә, документлар һәм салымнар белән эшли белергә тиешләр. Тест аша белемнәрне тикшереп карарга, әзерлексез кешеләргә булышлык күрсәтергә, тиешле юнәлешкә кертергә кирәк. Быел 700 гаилә контракт төзегән. Кайберләре башкалар эшендә эш урыннарын булдырган. Фәнис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Татарстанда 2025 елда җәмәгать киңлекләре һәм ишек аллары өчен тавыш бирү дәвам итә. Сораштыруда бер генә тапкыр катнашырга мөмкин. Тавыш бирү 30 апрельдә тәмамлана. Быел парклар һәм скверлар исемлегенә Казанның 24 объекты кергән. Моннан тыш, безнең ишек алды программасы буенча өстенлекле 200 йорт территориясен сайлап алу мөмкинлеге бар. Казанда күп фатирлы 452 йортның ишек алларын яңарту күздә тотыла. Сораштыруда 14 яшьтән өлкәнрәк һәркем катнаша ала. Моның өчен Республика дәүләт хезмәтләре порталыннан яки Татарстан Республикасы хезмәтләре мобиль кушымтасыннан файдаланырга мөмкин. Казанда 1 майга Бөек Ватан сугышына багышланган истәлекле объектлар төзекләндерелә. Шулай ук һәйкәлләр, хәрби каберлекләр, бюстлар, кече архитектура формалары тәртипкә китереләчәк. Санитар чистартуга яшьләрне патриотик юнәлештәге иҗтимагый оешмалар әгъзаларын, мәктәп укучыларын һәм студентларны да җәлеп итү күздә тотыла. 2023 елда 112 мемориаль комплекс реставрацияләнгән һәм ремонтланган. 8 истәлек мемориаль корылмасы урнаштырылган. Шушы көннәрдә Казан вокзалына хакыйкать дөреслектә «Сила в правде» агитация поезды килде. Аның вагоннары махсус хәрби операцияга багышланган экспозициягә әверелгән. Ватан тарихы һәм башка патриотик темаларга багышланган вагоннар, хәтта сугыш техникасы белән аерым платформада бар иде. Поезд составында бу көннәрнең даны сүрелмәс вагонында Бөек Ватан сугышы чорындагы корал үрнәкләре һәм хәрби техника макеты куелган. Акция чаралары Россиянең 67 төбәгендә узачак. Агитация поездының маршруты 8 майда Мәскәүдә тәмамлана. Октаныш районыннан 11 тапкыр махсус хәрби операциядагы райондашларына гуманитар ярдәм узатачаклар. Бүгенге көндә җыелган ярдәмне тәртипләп, аерым тартмаларга тутыру эше бара. Шулай 11 тапкыр әзерләнәбез инде. Пүше авылынан Фәрит Файзуллин биредә эшләүче актив волонтерларның берсе. Махсус хәрби операциядә аның үз улы һәм кияве катнаша. Туган яктан килгән әйбергә бит инде үзегез беләсез ничек була. Ул теге һәрбер теге ни белән йөрәктән килгән әйбергә алар бик шат һәм бик зур рәхмәт әйтәләр. Хәрби хәрәкәт барган зонада иң кирәклесе медицина кирәк яраклары. Бу юлы солдатларга махсус җыелган 200 аптечка җибәрелә. Җибәрелгән бер генә әйбердә артык түгел ди волонтерлар. Солдатлар белән хәбәрләшеп, нәрсә кирәген үзләреннән сорап барлыйлар. Исемләп тутырылган посылкаларның һәрберсенә аерым шешәләрдә эчәргә су, Актаныш икмәк комбинатында пешкән ипиләр салына. Җыялар продукциялата сабын самыша, киемчә кирәк әйберләрне һәрберсе медицина әйберләрен аерып, менә бүген алар бик күп итеп аптечкалар тутырдылар инде. Без инде склад ягында Актанышлылар тарафынан 1,5 миллион сум күләмендә акча җыелган. Әлеге суммага хәрбиләр сорау буенча УАЗ автомобиле алырга планлаштырыла. Бу юлы гуманитар йөкне бер газель һәм бер фур машинасы илтә. Альбина Султанова, Ләлә Зайнуллина, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Казан шимбә көнне узган тоталь диктант акциясендә катнашучылар саны буенча 3нче баскычта урнашкан. 1нче урында Мәскәү, 2нче урында Санкт-Петербург. Быел акциядә 1нче тапкыр 1 миллионнан артык кеше теркәлгән. Акция үзе төрле форматта узган. Россиядә 132 меңнән, чит илләрдә 4 меңнән артык кеше үз белемнәрен әлеге чарада турыдан-туры тикшергән. Тагын 26 мең кеше диктантны онлайн язган. Акция 1нче тапкыр балалар өчен дә оештырылды. Ул 2 меңнән артык кешене кулачлый алган. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. 23 апрель балаларга бүләк ителгән көн. Төркия Республикасы өчен ул аеруча әһәмияткә ия. Ни өчен җавабы Мөршидә Җихан репортажында.
Тантаналы чара башлангач та Төркия Республикасының Казан шәһәрендәге баш консулы милли бәйсезлек көне һәм балалар бәйрәменең тарихы белән таныштырды. 1920 елның 23 апреле Төркиянең бөек милли җыелышын ачу көне булып тора. Бу көн Мустафа Кемаль Ататürk тарафыннан бөтен дөнья балаларына бүләк итеп тапшырылган. Тамаша залындагылар эчендә тантана, алкышлап, көч-куәт бирүләре балаларга ярдәм итте. Bugün kardeşimle birlikte sahnede şarkı söyledik. Бүген туганым Туна белән бәйрәм хөрмәтенә җыр җырладык ди Ялынсу Калафат. Bence en önemli şey Минемчә, бу бәйрәмнең Казанда үткәрелүе безнең өчен бик әһәмиятле ди сеңлесе белән чыгыш ясаган Туна Калафат. Шулай ук бәйрәмдә ибадәтләрдә ел сайын гаиләләре белән катнаша. Geçen yılda bayramda Türklerning балалар бәйрәмендә ел сайын кызым белән катнашам. Кардәш халыкны бәйрәмнәре белән котлыйм. tebrik ederiz. Ben de tebrik ederim. Бәйрәм тамашасы Төркия Республикасының Казандагы баш консуллыгы җитәкчелегендә Адымнар күп телле мәктәбе, Якшәмбе мәктәбе һәм Татарстан Республикасы Халыклары Ассамблеясы каршындагы Анадолу милли мәдәни мөхтәрияте белән берлектә оештырылган. Барлык Türk балаларны бәйрәм белән котлыйбыз. Безгә укытучыбыз өйрәтте Хин биюен һәм без бүген шушы бию белән чыгыш ясадык. Балалар бәйрәменең Адымнар күп телле мәктәбендә үтүе дә юкка түгел, биредә төрле телләр өйрәнелә, милләт-ара татулык хисләре тәрбияләнә. Әлеге бәйрәмнең Адымнар күптелле комплексының сәхнәсендә узуы берникадәр шул символик мәгънәгә дә ия, чөнки без бүгенге көндә күрәбез, мөмкинлекләрдән чыгып без әлеге балаларның үз туган телләрен өйрәнүен оештырырга тырышабыз һәм андый мөмкинлекләр бүгенге көндә бар. Ул теге дәрестән тыш эшчәнлек булсынмы, ул булсынмы, әйтик, югары уку мәктәпләрендә булсынмы, бүгенге көндә өйрәнүгә ихтыяҗ бар һәм ул мөмкинлекне бирергә кирәк. Һәм шунсын да ассызыклап үтәсе килә. Менә иң элек аны генераль консул да әйтте, туган телдән башланырга тиеш. Һәм инде туган телне өйрәнмичә син башка телне берничек тә өйрәнә алмыйсың. Сәхнәдә Татарстан Халыклар дуслыгы йортының Якшәмбе мәктәбендә туган телләрен өйрәнүче төрек гаиләләреннән килгән балалар һәм Казанда яшәүче башка диаспора вәкилләре чыгыш ясады. Аларның җитәкчеләренә Төркия Республикасының Казандагы баш консуллыгы исеменнән рәхмәт хатлары тапшырылды. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Саба гимназиясендә әйдә Шоярт Татар КВН Лига фестиваленең район этабы үтте. Бәйгедә барлыгы 5 команда катнашты. Командалар сәхнәгә шаянлыкка, җитезлеккә, тапкырлыкка имтихан тотты. Тамаша залынан караганда көлүп утырудан да рәхәт әйбер юк кебек. Әмма юмор язу, аны күлдерерлек итеп уйнау авыр хезмәт. Без инде үзебез укытучы булгач күбрәк бала һәм укытучы тормышын алырга тырыштык, мәктәп тормышын алырга тырыштык. Безгә инде Казаннан килде белгечләр, алар инде редакторлар дип атала, Фәннур белән Артур. Алар инде безгә үзләренең киңәшләре белән миниатюраларны без төзедек. Бәйге 2 турдан торды. Сәламләү турында һәр команда үзе белән таныштырып, ирекле темада юмористик чыгышлар, миниатюралар тәкъдим итте. Үзе дә күп еллар КВН уеннарында катнашкан, хәзер дә әлеге хәрәкәтне үстерү өчен янып йөрүче Артур Сабиров алып барды. Телләрне үстерү буенча, ныгыту буенча шушы юнәлешне алып барабыз. Хәзер вакытта менә безнең район этаплары бара. Егетләр, кызлар әзерләнделәр, яздылар мәзәкләр. Бездә татар КВНы елдан-ел үсә бара. Саба аграр күлиятның батырлар командасы егетләренә сәхнәгә чыкканчы тырышырга туры килгән. Алар чыгышының үзәгендә көрәш темасы иде. Көрәш рухы бирешмәскә өндәп торган. 65, 86. 7 уенчы бар безнең командада һәм безнең миниатюраларны Равил Рафисович булар. Әзрәк булышты һәм Закирҗан Минимович ул безне курыкмаска өйрәтте. Шундый сәхнәләрдә выступать итәргә.
Командаларга килгәндә Явлаштауның оннан-моннан командасына беренче урын бирелде. Саба гимназиясының булганнар командасы Гран-прига лаек булды. Әлеге команда май айында Казанда Әйдә Шаяр Татар КВН Лигасы фестивалендә Саба районы данын яклаячак. Барысы да, әфәрин барысы да, молодцы, чөнки без әле кайчандыр уйнаган КВН вакытында иң мөһиме яшьләр аны дәвам итеп, шулай куркмыйча сәхнәгә чыгып, беренче мәзәкләрен әйтү ул иң мөһим әйбер. Сабада узган КВН чын мәгънәсендә татарча, яшьләрчә юмор кичәсе булды. Ләйлә Зайнуллина, Гөлназ Вахитова, Илдус Әхмәтгалиев, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Яңалыклар чыгарылышын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Ул бүген телефон аркылы шалтыратып алдау очракларын кисәтүгә багышлана. Җинаять корбаны булу куркынычы кемнәргә яный? Хезмәттәшем Ания Гыйбадуллинаның әңгәмәдәше Авиатөзелеш районы прокурорының өлкән ярдәмчесе Илшат Баһауиев. Илшат Анасович, исәнмесез? Исәнмез, хәерле көннәр. Менә минем кулымдагы кечкенә генә телефон, аның мөмкинлекләре чиксез диярлек. Шул ук вакытта җинаятьчеләр әлеге мөмкинлекләрдән тулысынча файдалана. Шушы телефон безгә нинди куркынычлар белән яный ул? Мошенниклар, җинаятьчеләр ничек куллана алалар телефонны? Телефон аркылы безнең җинаятләр соңгы вакытта кызганычка каршы күп совершаться ителә. Ол телефон аркылы мошенниклар шалтыраталар күп очракта. Кешеләргә, халкыбызга телефоннан шалтыратып, счет номерларын сорыйлар, карта номерларын сорыйлар, килгән СМС номерларын сорап, счеттагы булган акчаларны мошенниклар кулга төшерергә тырышалар. Шул ук вакытта банк хезмәткәрләре бик сирәк очракта гына үзләре шалтырата бит безгә, әйеме? Шын, банк хезмәткәрләре. Әйе, алар инде кредит предлагать итеп шалтырата, әйеме? Мошенниклар инде алар уже счет номерларын сорый башлый, карта номерларын сорый башлыйлар. Илшат Анасович, мин дөрес аңладыммы? Хәзерге вакытта иң популяр алдау усулы менә шушы, әйеме? Шушы счетларыгыздан акча урларга җыйналар дигән куркыныч белән шалтыраталар безгә. Әйе, кешене куркытып, менә сезнең счетыгыздан акчаларны урларга телиләр, мошенниклар дип, үзләре инде алар банкның куркынычсызлык бүлеге хезмәткәрләр дип үзләрен тәкъдим итәләр, представляция итәләр. Булар инде мошенниклар, менә шундый шалтыратулар булгач, иң хәерлесе сөйләшмәскә, элемтәне эзәргә, сөйләшмәскә, булар 100% мошенниклар. Мошенниклар тагын нинди оешма хезмәткәрләре булып шалтыраталар? Алар әйткәнемчә банк хезмәткәрләре һәм әйтергә мөмкиннәр без эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре дип, соцзащита хезмәткәрләре дип, ансы да булырга мөмкин. Но алар инде акча турында сразу сүз башлыйлар, карта турында акча дип әйтәләр. Шуңа күрә уяу булырга кирәк, теләсә кем белән сөйләшергә ярамый. Бу очракта нишләргә кирәк? Менә шалтыраттылар ди. Куркып калмаска, сөйләшмәскә икәнне беләбез бит инде, әйеме? Ләкин туганнарың турында сүз барганда югалып калырга мөмкинсең. Иң беренче нишләргә кирәк? Иң беренче куркып калмаска, тыныч булырга, уяу булырга. Шундый шалтырату булгач, башка уй килергә тиеш. Мин әле үзем шалтыратып алыйм әле дип, туганың турында сүз башланса инде, элемтәне изеп, туганыңа үзеңә шалтыратырга кирәк, һәм шул вакытта монда инде белеп була, булар мошенникме, или мошенник түгелме, туганыңның хәлен беләсең инде, үзең шалтыратасың да туганыңа. Иң мөһиме беренче чиратта куркып калмаска, тыныч булырга, сабыр булырга, аек акыл белән эш итәргә. Әгәр дә инде кеше югалып кала икән, берәр кеше белән киңәшләшеп алырга кирәк монда ишракта. Менә миңа шулай дип шалтыраталар, мине куркыталар. Менә нәрсә эшлим икән дип берәр акыллырак, белә торган кеше белән, якын кешең белән киңәшләшеп алырга кирәк. Әгәр дә инде үзеңнең башыңа шундый начар уйлар килә башласа, әгәр дә куркып калсаң дип әйтәм, әйеме?
Югалып калу бит инде ул күбрәк өлкән кешеләргә хас сыйфат шикелле, ләкин беләм мин, шундый өлкән булмаган кешеләрдә, яшьләрдә алданалар икән. Мондай чиракларда шактый күп. Монда инде югары белеме булган кешеләр, шундый зур урыннарда эшләүче кешеләрдә мошенниклар корбаны булалар. Нинди суммалар турында сүз бара? Суммалар шактый күп. Менә безнең республика күләмендә генә алсак та, көнгә халкыбыздан 18 миллион чамасы акча урланалар, шундый зыян килә 18 миллион суммасына. Бу кемнеңдер бит инде бу хәләл эшләп тапкан акчасы, әйеме? Бу хәләл акчалар, тир түгеп эшләп алган акчаларны берничек тә мошенниклар кулына бирергә ярамый. Шуңа күрә шалтыратулар була икән, аңламыйсыз, белмисез, куркыталар, куркып каласы икән, сөйләшмәскә иң хәерлесе шул. Җинаятләр бик күп. Бу бер яктан бик уңайлы, бик җайлы информацияны да тиз алып була. Шул ук вакытта бик күп мошенниклар халыкка шалтыратып кына тора. Таныш түгел номерны алмаскамы? Алмаска дип әйтмим, алырга була, алырга кирәктер дә. Менә бит инде монда сразу аңлашыла. Кем инде сразу акча турында сөйли башлый, кем инде карта номерлары, кирәкле кеше бит инде ул бүтән вопрос буенча шалтырата. Ул кирәкле кеше дә булырга мөмкин. Шуңа күрә монда инде башка уй килергә тиеш. Акча, карта номеры, счет номеры дигән сүзләр инде алар мошенниклар булып чыга. Җинаятьчеләр алар белән аралашмаска. Аралашмаска, элемтән эзергә, берничек тә аралашмаска, акчаларны сакларга кирәк. Шуңа күрә мошенниклар корбаны булмаска кирәк. Илшат Әнәсович, сезгә бик зур рәхмәт файдалы киңәшләрегез өчен. Алданмаска, киләчәктә дә имин тормышлар белән яшәргә язсын безгә. Амин, рәхмәт. Абхазиядан Камчаткага кадәр сый нигъмәтләр кабат Казанда. Балык, тәмтем, ит, сыр деликатеслары барысында ярминкәдә татып карарга була. Сатып алучыларны аш тәмләткечләрнең итнең хуш исе җәлеп итә. Бастурма, үй шартларында ясалган казылыклар, ит ашамлыклары. Диңгез продуктларын яратучыларга телеңне ятарлык төрле кызыл ак улдык. И на бутербродики, и на нарезочки, и на салатик. Адыгей Кубань сырының 20-дән артык түрен. Сыр купили адыгейский. Әрмәнстаннан киптерелгән җимешләрне сойлап татып карарга була. Абхазиядан Камчаткага кадәр ярминкәсе Казанның Горький парк сәүдә үзәгендә 28 апрельдә кертеп эшли. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүгенгә чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Син бөтенләй башка бүген. Син бүген бәхетлерәк. Кар бозларны эретергә тик бары бер сүз кирәк. Үзең хыял кебек ерак, үзең янда барасың. Гөлләр белән бизәклисең, күңелемнең ярасын. Миңа таба борыласың, бер сүз көтәсең, беләм. Йөрәгемә ырынасың керфек очларың белән. Күзләреңә нурлар сеңгән, тагында кара сыман, эреп китәр кебек күкләр, күзләрең карасыннан. Иреннәрең кагылган күк алсу таң тузанына, йөзләрең бәхетлерәк, елмая. Кызарына, юкка моңланып йөргәнмен, төзәлмәс дип арабыз. Без дә мәңгегә бәхетле, бергә була алабыз. Бик кыйммәтле, бик хикмәтле, бик кирәкле сүзебез. Икебез дә утта яна. Эндәшмибез, үзебез.